Эш сәфәре белән килгән Илфар хәзрәт Хәсәнов җәмигъ мәчетендә имамлар белән очрашты. Җыелышта хәзрәт мөслимлеләр белән аралашты, Рамазан ае хакында вәгазь-нәсихәтләр сөйләде. Дин тотучылар кояш баткачта финник җимешләре һәм су белән авыз ачтылар, җәмәгать намазы укыдылар. Илфар хәзрәтнең сүзе буенча, изге Рамазан аеның икенче яртысы бара. Шуңа күрә мөселманнар бу көннәрдә гыйбадәтләрне күбрәк кылырга тырышалар. Allah Teala mına şuşu izgi Ramazan Şerif aylarında şuşu jirlerge kilip iftar izgi ağız aşı meclislerinde katnaşırga nasip etti. Bik matur iskitkiş rayon, Nurla rayon, Şista rayon, Allah Teala Rabbim şuşu rayonlarga hamağımman vatanımızga da istikamet, tınışlık, iminlik birsin ya Rabbi. Изге айда бергәләшеп ифтарга җыелу матур гадәт. Бу кичәне дә дин кардәшләр җыелышып хәләл үзәктә узган ифтар мәҗлесендә дәвам итте. Әлеге чарага барлык имамнар, авыл мәчетләре активистлары, гомумән алганда 200 дән артык кеше килде. İftar meclisleri bizim halal üzerinde ay boyu devam eder. Yakınca 200-250 kişi bizim şu iftar meclislerine katnaşarlar. Şunların arasında iratlar da, hatun kızlar da hem de katnaşa. Şimdi Allah'ın rahmeti olsun uzduruşçularga, özlerinin halal mallarını sarf etüşçilerge. Өлкән яшьтәге дин тотучылар күп, яшьләр дә хәзер намазга баса. Шуңа күрә монда очрашулар булып торсын иде диләр имамнар. Кылган дагаларыбыз, укыган намазларыбыз кабул булсын, дөньябызда иминлек булсын иде. Рамиля Сәләмова, Динар Нуруддинов, Муслим телевидениесе.